أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Teala әйтә Хаҗ сүрәсендә: وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. İbrahim peyğəmbərgə Allah Teala әйтте: һәм пак кыл, тәһарәтлә, пакла минем йортымны, ягъни Кәгъбәтулланы, Кәгъбәне таваф кылучылар өчен һәм кыям торучылар өчен, ягъни намазлар басып укучылар өчен, рукуда һәм сәҗдәдә торучылар өчен дип Аллаһ Тәгалә боерды Ибраһим пәйгамбәрне йортын, Кәгъбәтулланы, Хәрам мәчетен пакларга, чистартырга. Шулай ук бу турыда Аллаһ Тәгалә әйтә Бакара сүрәсендә: "Ва гахидна иля Ибраһим ва Исмаил ан тахира байтия лит-таифин вал-акифин." Аллаһ Тәгалә әйтә: һәм гаһид кылдык, ягъни килешү төзедек Ибраһим пәйгамбәргә һәм Исмаил пәйгамбәргә минем йортымны, ягъни Харам мәчетен, Кәгъбәтулланы пакларга, таваф кылучылар өчен һәм дә иктикаф кылучылар өчен һәм намаз укучы, рукугда, сәҗдәдә торучылар өчен дип. Коръәндә бик күп аятлар паклану, тәһарәтләнү турында килә. Һәм аларның күбесе, кайберәүләр әйтә инде бу ширектән паклану турында дип. Әйе, һәр иманлы кеше ширектән пак булырга тиеш. Әгәр ул ширектән пак булмаса, ул мөшрик була һәм ул гомумән мөселман түгел. Ләкин Коръән аятларында килгән паклау су турында килә, мәчетләрне паклау турында килә, кием турында килә. Алар барсы да күңел паклыгыннан, күңел паклыгына өстәп, иманга өстәп, тән һәм кием паклыгы турында Аллаһ Тәгалә белгертә һәм боера. Һәм шулай ук йорт җир паклыгы, мәчетләрнең эче пак булу турында Аллаһ Тәгалә боерган. Ибраһим пәйгамбәр һәм Исмаил пәйгамбәргә гаһид кылган, ягъни килешү төзелгән һәм Аллаһ Тәгалә боерган, һәм алар шушы килешүне кабул итеп алганнар. Кәгъбәне, харам җирләрен һәм мәчетләрне гомумән паклауны үз өсләренә алганнар. Намаз укучылар өчен ул җирләрне паклау, ширектән паклау инде ансы сүз дә юк, ул турында әйтеп торасы да юк. Ләкин җирләрен паклау, тәннәрен, киемнәрен төрле нәҗесләрдән, чүпләрдән һәм пычраклардан, ягъни нәҗестән генә түгел, гомумән чүпләрдән дә паклау. Аллаһ Тәгалә пак булучыларны сөя. Һәм бу турыда да берничә аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Мәсәлән, Тәүбә сүрәсендә мәчетләрдә намаз укучылар турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фихи риҗалу юхиббуна ай ятатаххару валлаху юхиббул муттаххирин." Һәм анда ди, бу инде Куба мәчете әһелләре турында килә, Куба мәчете турында килә. Мунафиклар матур итеп бизәп мәчет салгач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмне шул мәчеттә намаз укырга чакыргач, Аллаһ Тәгалә аны тыя, ул мәчеттә намаз укырга, бәлки Куба мәчетенә барырга куша. Ягъни теге мунафиклар төзегән мәчеткә якын Куба мәчете була. Ул инде фәкыйрь рәвештә, кыяфәттә булса да, ләкин Аллаһ Тәгалә анда барып укырга куша һәм әйтә: ул мәчеттә, ягъни Куба мәчетендә шундый ирләр бар, алар яраталар пакланырга, һәм Аллаһ Тәгалә пак булучыларны, тәһарәтләнүчеләрне сөя дип. Һәм риваятләрдә килә инде Куба әһелләренең аермасы, Аллаһ Тәгалә аларны искә алган, пакланырга яраталар дигән сүз, ягъни истинҗа кылганда чиста итеп истинҗа кылалар. Һәм бу турыда Аллаһ Тәгалә үзе Коръәндә шушы истинҗа кылганда, хаҗәт үтәгәннән соң чистарыну турында, су белән юуу һәм сөртү турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә китергән һәм Аллаһ Тәгалә шундый пакланучыларны сөя һәм ярата дигән. Шуңа күрә дә мөселманнар инде басып симәскә тиеш. Хәзер инде безнең укулар башланды, яңа кешеләр өстәлә, динне әле бәлки белеп тә бетермиләр, аңлап та бетермиләрдер, ирләр булсын, хатыннар булсын, балалар булсын. Ләкин безнең өстәге бурыч бу әйберләрне белү, үзебез дә белү, үтәү һәм башкаларга да аңлату. Үзебезнең балаларга, туганнарга, хатыннарга, ирләр өстендә Чөнки ирләр монда килеп вәгазьләнәләр, бәлки аларның өйләрендә хатыннары вәгазьләнмидер, мәчеткә килгәннәре юктыр, бу әйберләрне белмиләрдер. Шуңа күрә дә безнең өстәге бурыч, ничек пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә гаһед кылган, мәчетләрне пакларга дигән, ул ширектән паклау булсын, җирен паклау булсын, өс урынын паклау булсын, йорт җирен паклау булсын, киемен паклау булсын, барсы да шушында керә. Һәм Аллаһ Тәгалә пак булучыларны сөя дигән. Һәм шушы Куба әһелләре турында Коръәндә әйткән, истинҗа кылганда яхшы итеп паклану турында. Гарәпләр инде бәдәвиләр ул, ул җирләрдә су булмау сәбәпле, гадәттә инде кеше хаҗәт үтәгәч таш белән сөртә торган булсалар, Куба әһелләре инде башта таш белән дә сөртеп, кеше хаҗәт булса да, олы хаҗәт булса да, таш белән дә сөртеп, аннан соң әле барыбер су белән дә юа торган булганнар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларны ул ирләр ди мәчеткә йөрүчеләр Куба мәчетенә алар пакланырга яраталар, ә Аллаһ Тәгалә шундый пакланучыларны сөя дигән. Шуңа күрә дә тәнебезнең пак булуына бик игътибар итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә пак булган кешеләрне сөя. Намаз укучыларны гына түгел, аның өстенә тәннәре һәм киемнәрен пак йөрткән кешеләрне Аллаһ Тәгалә сөя. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, Бакара сүрәсе 222 аятта Инналлаһ юхиббут тәввабин ва юхиббул мутатаххирин. Хаклыкта Аллаһ Тәгалә сөя ди, шулай ук тәүбә кылучыларны һәм һәм дип кенә әйтми, һәм сөя дип тагы бер тапкыр кабатлап әйтә. Менә бу әйберләр дә ягъни мөһим. Аллаһ Тәгалә сөя тәүбә кылучыларны һәм пакланучыларны дими, Аллаһ Тәгалә сөя тәүбә кылучыларны һәм тагы сөя ди, ярата пакланучыларны дип тагы бер өстәп әйтә, кабатлап әйтә. Һәм инде бу аят нәрсәгә бәйле килгән? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән инде хатын-кызларның күрем вакыты турында сораганнар. Аллаһ Тәгалә әйткән инде, алар ул вакытта пак түгел, алардан ерак булыгыз, ләкин пакланганнан соң Аллаһ Тәгалә боерган җиреннән килегез дигән. Һәм инде бу хатын-кызлардагы ул күрем һәм башка әйберләр, ул сынау бит инде хатыннар өчен дә, ирләр өчен дә, чөнки бу дөньяга адәм баласы сынау өчен җибәрелгән. Һәм адәм баласы ничек кенә теләсә дә, үзеннән үзе пак түгел ул. Аннан нәҗесләр килә. Шуңа күрә паклану тиеш Аллаһ Тәгалә безнең өстебезгә йөкләгән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә сөя тәүбә кылучыларны, ягъни Аллаһ Тәгалә кушкан рәвештә хатыннарына килүчеләрне. Монда инде ирләр җәмәгать булгач инде шундый сораулар да туа. Хәзер бозык заман булу сәбәпле төрле радио булсын, башка әйбер булсын, телевидение булсын, интернет булсын, теләсә нинди бозыклыклар күрсәтәләр һәм кеше үзе теләсә дә, теләмәсә дә кайвакыт күрергә мөмкин. Һәм шундый сораулар да яшьләр арасында туа. Мәсәлән, хатын-кызга ничек килергә буламы, булмыймы, төрле бозык әйберләр күрсәтәләр. Шундый әйберләр ир белән хатын бер-берсенә хәләл булгач ярыймы, ярамыймы дигән. Аллаһ Тәгалә шушы турыда шушы аятта әйтә, Аллаһ Тәгалә боерган җиргә генә, җирдән генә килегез, керегез дигән хатын-кызга. Шушы аят белән бөтен мусульманнар өчен, ягъни нинди рәвештә булуын аңлатып биргән. Бүтән сорау туарга тиеш түгел. Башка халыклар, башка кешеләр бозыклык кыла дип, без мусульман да ир белән хатын бер-берсенә хәләл дип, теләсә ничек, теләсә нәрсә эшләргә тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә әйткән, пакланганын көтегез һәм пакланганнан соң без кушкан җирдән аларга якын килегез дигән. Башка җирдән түгел, башкача түгел. Һәм азагында, шушы аятның азагында әйткән, Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны сөя, ягъни төрле бозык эшләрдән ерак булучыларны, чистарынучыларны, Аллаһ Тәгалә кушканча гына эшләүчеләрне һәм Аллаһ Тәгалә пакланучыларны сөя дигән. Чөнки бу иң пак юлы, иң чиста юлы чисталык һәм Аллаһ Тәгалә аны боерган һәм Аллаһ Тәгалә бу эштә дә пак булучыларны Аллаһ Тәгалә сөя. Алдагы аятта инде ул истинҗада пакланучыларны Аллаһ Тәгалә сөя дисә, монсы инде хатыны белән бергә булганда пак, чиста булучыларны, чиста юл белән хатынына якын килүчеләрне Аллаһ Тәгалә һәм чиста вакытларында якын килүчеләрне Аллаһ Тәгалә сөя дип әйткән. Шуңа күрә дә, ягъни пак булу ул ширектән пак булудан бигрәк, ансы турында инде иманлы кеше һәрберсе ширектән пак була. Әмма бу аятларда Коръәндә әйтелгән күпчелек тәһарәтләнү, паклану, тәннәребезне, киемнәребезне, йорт җирләребезне паклау турында сүз килә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Мәйдә сүрәсендә дә әйтә: "Ва ин кунтум җунубан фаттаххару". Әгәр җүнүб хәлдә булсагыз, ягъни инде Госел тиеш хәлдә булсагыз, пакланыгыз, госел коеныгыз дигән. Шулай ук монда паклану шушы тәнне паклау, тәнне су белән юу турында килә. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва анзална минас самаи маан таһура." Һәм без сезгә иңдердек ди күктән үзе пак булган һәм сезне паклаучы тәннәрегезне, киемнәрегезне, җирләрегезне паклаучы суны иңдердек дигән. Ягъни бу ширк мәсьәләсе турында килми, бәлки паклый торган тәннәребезне юа торган нәҗесләрдән, пычраклардан чистара торган суны паклаучы, пак һәм паклаучы итеп без сезгә иңдердек дигән. Аллаһ Тәгалә без сезнең пак булуыгызны сөя дигән башка аятларда шулай ук. Һәм инде алда әйтелгән аяттәге хатын-кызлар мәсьәләсендәгедән аермалы буларак Аллаһ Тәгалә күп аятларда әйтә: "Ва лахум фиха азважум мутаххарату ва хум фиха халидун." Җәннәт турында сөйләгәндә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Һәм аларга җәннәт әһелләренә, ягъни ирләргә пак хатыннар булыр, чиста хатыннар булыр, ягъни күремнәре, нифәсләре килми торган." Ягъни табигый рәвештә алар үзеннән үзе пак булган хатыннар булырлар һәм алар анда мәңге калырлар дип әйтә. Ягъни адәм баласы Аллаһ Тәгалә шулай халык кылган, бер ничек тә үзеннән үзе пак була алмый, әгәр ул пакланмаса, су белән юынмаса, тәнен, киемнәрен чистартмаса һәм йорт җирләрен чистартмаса. Ә инде мәчетләрне паклау һәм чистарту турында әйтеп торасы да юк, чөнки мәчет ул Аллаһ Тәгаләнең йортлары. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, ягъни башка җирләрдән аермалырак, без өебезне ничек кенә чиста тотсак та, Аллаһ Тәгаләнең йорты булган мәчет аннан да чистарак булырга тиеш. Күрергә туры килә инде, шуңа күрә хәзерге вакытта да шушы яңа укучылар килә, ниләр килә, ирләрне инде алай игътибар иткәнем юк, әмма хатын-кызларны күп укырга килгәч инде күп керәләр, күп чыгалар, караган бар. Бәлки инде алар яңа укырга килүчеләрдер дә, бәлки яңа укырга килүче булса да аны гына белергә тиеш инде. Кеше безнең халыкта теге денсез диләр инде, мәгънәсез диләр. Ягъни аны гына белергә тиеш. Чөнки әгәр кешенең йортына керсәң, идәнендә келәмнәр җәелгән булса, аңа бит инде аяк киеме белән кермисең, аяк киемеңне киеп чыкмыйсың. Бигрәк тә ул хөрмәтле кеше янына, үзен хөрмәт иткән кеше янына барса, инде Аллаһ Тәгалә йорты булган мәчеткә кергәндә, инде аяк киемнәрен салсалар салып, салмасалар салдырып, чыкканда инде монда бит инде менә ремонт эшләре бара, балчык та ни дә бар. Инде теге аяк кия торган урынга түгел, әле менә монда ишек булганда, шушы келәмнәргә инде аяк киемнәрен салып, алып, шушында келәмнәргә киеп чыгып киттеләр инде. Әллә берсе генә шулай итәме дип карап торам, берсе киеп чыгып китте. 3-4 апалар да бар инде анда, олырак яшьтәгеләр. Инде алар үзләре шулай булганны, Аллаһ Тәгалә йортында шулай эшләгәнне инде алар үзләренең балаларын яки оныкларын ничек тәрбияләйләр мәчеткә карата, Аллаһ Тәгаләнең хакына карата. Мәчет бит инде Аллаһ Тәгаләнең йорты һәм Аллаһ Тәгаләнең билгесе булып тора. Башка йортлардан, үз өеңнән дә, үз урыныңнан да ул чистарак булырга тиеш, хөрмәтлерәк, олылау тиешле. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте Хаҗ сүрәсе 32 аятта: "Залика ва май югаззим шаираллаһи фа иннаһа мин тaqвал кулуб." Шул ук вакытта кайбер кеше күргән бар, мәчетнең ишегенә кергәнче баскычтан менеп аягын салып керүчеләр дә күргән бар. Бәлки ул мәчеткә дә йөрмидер, садака салырга гына керә. Теге урамда баскычка менгәч инде, әле мәчет ишеген ачканчы аягын салып керүчеләр дә бар, кулына тотып керүчеләр дә бар. Менә бу нишләп алай микән дигәндә, Аллаһ Тәгалә менә шушы аятта шуның билгеләре бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм шулайдыр, кем Аллаһ Тәгаләнең шигарьләрен, Аллаһ Тәгаләнең билгеләре, шигарьләре дип атала, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә диненең билгеләре, мәчетләр, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган урын, азан, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә чакыру билгесе, Аллаһ Тәгаләнең диненең, ислам диненең билгеләре бар. Шул билгеләрнең иң олыларыннан бит инде мәчетләр. Харам мәчете, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчете иң олы хөрмәтле урыннар бит инде. Аннан Акса мәчете, соңыннан инде бөтен калган мәчетләр Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган урын, ул Аллаһ Тәгаләнең шигарьләре, билгеләре. Хаҗ урыннары шулай ук, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган урыннар, шигарь билгеләр, ислам динен күрсәтә торган билгеләр. Һәм кем шуларны олыласа, хөрмәтләсә, шул инде кешеләрнең йөрәкләренең тәкъвалыгыннан дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни ул урамда ук салып керә икән, мәчеткә, ягъни пычрак аягын белән керми дигән икән, ягъни аның күңелендә, йөрәгендә Аллаһ Тәгаләнең хакын, Аллаһ Тәгаләнең мәчетен олылау бар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кешенең йөрәгенең, күңеленең тәкъвалыгын күрсәтә. Ә кемдер инде өендә аяк киемен салып йөреп, мәчеткә кергәндә инде кеше намаз укый торган җирдә дә аяк киемен шушында киеп, шуның белән йөри икән, бу инде кешенең йөрәгендәге тәкъвалык, Аллаһ Тәгаләнең хакын олылау, мәчетне олылау юк дигән әйбер. Элекке заманнарда ишетәбез бит инде, азан әйткәндә дә кошлар да туктап торыр икән, аны басып тыңлап торырга, бер бар эштән туктарга дигән сүз, бу инде кешенең олылавыннан. Азанга гыйбадәт кылу да түгел, башкасы да түгел, ләкин Аллаһ Тәгаләне гыйбадәт кыла торган билгеләрдән, ислам диненең билгесеннән бер азан, намазга чакыру, шуны олылау өчен инде аңа хөрмәт күрсәткәннәр, олылау күрсәткәннәр, кешеләрнең күңелләрендә, йөрәкләрендә Аллаһ Тәгаләнең диненең билгеләренә хөрмәт, олылау булганга күрә. Һәм Аллаһ Тәгалә моны кешеләрнең йөрәкләренең, күңелләре, йөрәкләренең тәкъвалыгыннан ди. Шуңа күрә дә без үзебез дә игътибар итәргә тиеш моңа һәм үзебезнең гаиләләрне, ирләр бит инде үзләренең гаиләсендә көтүче хатыннарны укуларга йөриләрдер, сезнең хатыннар да яки туганнарыгыз да йөридер, яки балалар да йөридер. Аларны инде өйдән үк өйрәтеп җибәрергә кирәк. Үз өеңә караганда да мәчетнең хакы, Аллаһ Тәгаләнең йортының хакы олырак. Үз өеңә аяк киемендә йөрсәң дә, Аллаһ Тәгалә йортында аяк киеме белән йөрергә кирәкми, олыларга кирәк. Ул ярамау, харам дигән сүздән түгел, ләкин олылау. Аллаһ Тәгалә әйтми, кем харамнарны эшләми, шул тәкъвалык дип. Ә кем олылый ди, тәкъдим кыла, олылый, хөрмәтли Аллаһ Тәгаләнең диненең билгеләрен ди. Кем олылый, хөрмәтли, шул кешенең йөрәгенең тәкъвалыгыннан ди. Шуңа күрә дә үзебезне дә карарга тиеш. Безнең күңелебездә, йөрәгебезгә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең йортына кергәндә карашыбыз ничек тә, үзебезнең өебезгә, ята торган урыныбызга, йорт җиребезгә кергәндә ничек. Әгәр без үзебезнең өйдә өйнекен ныграк олылыйбыз, чистартабыз, хөрмәтлибез икән, Аллаһ Тәгаләнең йортын игътибарсыз калдырабыз икән, бу кешенең күңелендә тәкъвалыгы юк дигән сүз һәм күңелен пакларга тиеш, Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылырга тиеш, Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Я Раббым, йөрәкләремне, күңелләремне пакла дип. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызның да туры юлда баруыбызны насыйп кылсын һәм Аллаһ Тәгаләнең шигарьләре, билгеләре булган әйберләрне олыларга, азанны булсын, намазны булсын, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган урын мәчетләребезне булсын һәм инде үзебезнең өстә булган вазифаларыбызны кешеләрне яхшылыкка чакырырга, начарлыктан өндәргә һәм үзебезнең өстә булган фарыз бурычларны, гаиләбезне, балаларыбызны, туганнарыбызны тәрбияләргә һәм Аллаһ Тәгалә кушканча өйрәтергә барчаларыбызга да насыйп кылып, күңелләребезне, тәннәребезне Аллаһ Тәгалә пакласын, чөнки ул хакыйкый паклаучы. Аллаһ Тәгалә пакласа, ул бәндә пакланыр, Аллаһ Тәгалә пакламаса, ул бәндә пакланмас. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да пак булуларыбызны, күңелләребез, тәннәребез һәм гыйбадәтләребез пак булып Аллаһ Тәгалә кабул кылуын насыйп кылсын. Слава Аллаху, Господу миров, только Его восхваляем и только у Него просим помощи и прощения. Кого Аллах наставляет на путь истинный, того никто не собьет с пути, а кого Он сбивает с пути истинного, того никто уже не направит на путь истинный. Всевышний Аллах сказал, в ней, то есть в мечетях, люди, которые любят очищаться, поистине Аллах Всевышний любит очищающихся. Аллах Тааля велел быть нам чистыми, очищающимися, как очищать свое тело, так и одежду, так и места, где мы поклоняемся Всевышнему Аллаху. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.